Камыр баты. Борын заманда кәҗә команда әби-бабай тумас борын әйтә. Әти белән икәү генә торган чагында бар иде бер карт белән карчык, аларның балалары юк иде, шуңа кайгылары бик зур иде. Бер заман болар исәпләделәр, уйладылар да камырдан баласына ясап куйдылар. Әби чыгып китте сыер саварга, бабай чыгып китте утын ярырга. Керсәләр, исләре китте, аклары таралды. Камыр сына, малай булып, кәҗә бәтиләре белән уйнап йөри. Камыр малай төн үсә, көн үсә, ай үсен, көн үсә, ел үсән, ай үсә. Бабай ясап бирде моңа шарт, малай бер тагын итеп, ди, шартаяк. Итеп сынды, ди, бабай төшеп китте, ди, тимерчегә ясатты, ди, моңа тимер шартаяк.